Ehmin şeplere, tatar yaşlara, alga varabız, birge biz buldurabız. Ehmin şeplere, tatar yaşlara, alga varabız, birge biz buldurabız. Сәлем дуслар! Урамда кояш, яхшы һава, мәктәптә каникуллар. Студентлар бүген ял итә, иртәгә дә ял итә, һәм инде киләсе атнага да ял итә. Ә бу бәхет өчен бер тулы комплект. Тик менә нәрсәдер җитми. Менә хәзер тулы комплект. Руслан, мені зинхар үшін ғафу етмей сеңа барысын да сыңғырақ аңлатырмын. Біз қайда тоқталдық ол нәрседе? Дуслар, эфирда ешлер тоқталышы. Һәм сезнең белән мин Чулпан. Һәм синнән аңлату көткән Руслан. Без башлыйбыз. Чулпан. Эй! Чулпан. Ғафу етегіз, мин бірнеше минутқа шығып тұра аламын ма? Рахмет бек зор, рахмет. Сен мені ғажаплендіресің, Чулпан. Сен ноутбуктан нейдер қоры, нейдер язасың, китап та оқисың, шәй дә ішерге жетшесің ішсенсің? Руслан, мен парадайдым. Дұрысырак емнелі қамада парада, ләкин мен сенің білен біраз тәнәфсі сұрға болдым, чүнки орыдым. Сен мұнда ноутбук қоршында парда, сен әлі тағын бүтін курсы қыз білән шылай ноутбук аша үйден оқимыз деген. Бүтін курсынан түгел, бүтін юғары оқу йортлары шылай оқи. Ләкин туылсынша сеңа найда силер. Российское историческое общество. Ты сделал, который надо было сделать путеводители, да? Бу Азалина. Ул Казан федераль университетының 2-нче курс студенты. Һәм хәзер аның дистанцион рәвештә дәрес бара. Дәрес тәмамлана кебек, әйдәгез аның белән сөйләшеп алык. Азалина, сәлам. Сәлам. Ничек дәресләр үтте? Әйбәт, барысы да яхшы. Менә сен шундый сорау бирәсем килә иде. Бу бит инде ничек сен шундый уку, менә дистанцион уку, нидә аның уңай яисә теге начар яклары бар? Ну, бөтенсен әйткәндә, ул аның уңай да, начар яклары да бардыр дип уйлыйм. Менә мәсәлән, өйдә утырасың, ничектер үзең бер обстановка үзеңә тудырасың, һәм шул обстановкада сиңа ничектер җайлырак, уңайлырак дәресләрдә үзең булуы. Менә тискәре яклары, ул да булса үзеңнең яраткан төркемдәшләреңне, одногруппникларыңны күрмисең. Менә алар белән ничектер сөйләшү җитеп бетми дип әйтим. Менә үзеңнең укытучылар белән дә күрешәсе килә, бер ничектер булай торып сөйләшәсе. Тере аралашу әйбәтрәк инде барыбер. Әлбәттә. Син безгә менә бу система ничек эшли икән күрсәтә аласыңмы? Әлбәттә. Әйдә карый әле. Без башта менә шушы Microsoft Teams дигән приложениегә керәбез. Аннары безнең монда төрле командалар бар. Ул да булса безнең дисциплиналарның төрле группалар булып чыга. Аннары менә мәсәлән без татар теленә керәбез. Анда безнең бер Теге интернеттагы диалоглар әйме шундай? Контакт кебек. Без монда аралашабыз. Төрле сораулар килеп чыгарга мөмкин. Кызыклы гифкалар да бар әйме? Юк, менә элек теге әйтәләр иде, телефоннарыгызны алып куйыгыз, әйме дәрес башланы. Монда хәзер киресенчә телефонны алабыз, дәрес башланы. Төрле биремнәр менә монда җибәрергә мөмкин. Безнең укытучы. Кызы инде. Аннары техник сорауларда килеп чыгарга мөмкин. Аларны без шулай ук шушы системада беседа аркылы шишәбез. Менә шулай эш бара. Аннары монда заданиялар бар. Әлбәттә без монда видеозвонок буенча сөйләшәбез. Азалина, менә бу бит инде техника, аның теге кушакта ватылырга да мөмкин, берәрсе ишетмәскә дә мөмкин. Сез ничек нәрсә эшлисез ул вакытта? Әлбәттә, андый проблемалар барлыкка килергә мөмкин. Ул да булса, беренче чиратта безнең минем төркемдәшләрдә кайберсендә микрофон эшләмәде, кайберсендә мәсәлән камера юк иде. Андый очракта без телефон кулга алабыз. Һәм телефонда да менә шулай торып эшләргә мөмкин. Бу бик шәп. Әйе. Менә шулай торып без информатиканы ничектер өйрәнеп куябыз инде. Менә монда да безнең камера, хәзер инде бөтен кешедә смартфон, һәм инде наушникларны кулга алабыз да, һәм менә шулай торып эшне башкарабыз.
Инде укытучылар да үзгә булышалар, инде ничек тавыш бармы, ишетәсезме дип сорап торалар, һәм инде без дә аларга ничектер булышып торабыз. Дистанцион укуның иң уңай ягы ул әлбәттә син койда гына булмасаң да дәрескә керә аласың. Әйдәгез карап китик. Ничек төрле төбәктә укучылар булып дәрескә керә? Яшел үзенен барчагызга да койнар сәламнәр. Дөресен әйткәндә, мин монда эзгене ял итермен дип өметләнеп кайткан идем. Ләкин уку процессын берничек тә калдырып булмыйм. Һәм уку дигәндә, минем инде барымның вакыты да килеп җиткән бит. Азнакайдан сәлам. Безнең хәзер турк теленнән дәрес башлана. Элназ ханым, merhaba. Merhabalar değerli öğrencilerim. Nasılsınız? İyi, siz nasılsınız? İyi, teşekkürler. Ben de iyiyim çok şükür. Ödeviniz mi? Evet. Леногор шәһәреннән сәлам. Хәзер минем дәрес башлана. Пробуй, пожалуйста. Поставь нас еще раз. Фиксируем. Технологиялар нинди генә мөмкинлекләр бирмәсә дә, укытучылар һәм төркемдәшләр белән турыдан-туры аралашу күптән дә рәхәтлерәк, шулай бит? Әйе, әлбәттә. Ә без үзебезнең сүзебезне Шулпан белән Русланга бирәбез. Яратам да инде мен мартны. Гадәттә кызлар мартның 8-не кадәр генә ярата бугай бит. Самет күптән түгелегенә 27 март узып китте. Шуннан. Театр көне, Руслан, театр көне. Бу бит сәнгать сөюче дусларыбыз өчен бик зур бәйрәм, чөнки жаны тәне белән генә чын фанат булган кеше генә үз тормышын театр белән бәйли ала Шулпан. Без сезне барыгызны да һөнәри бәйрәмегез белән тәбрик итәбез. Чын күңелдән сезгә иҗади уңышлар телибез һәм шыгырым тулы зал тамашачылар. Шулай ук җылы-җылы алкышлар. Ә инде киләсе сюжет нәкъ менә үз тормышын театр белән бәйләгән бер шәхес турында булачак. Карыйбыз. Мине күргәч, бүген Илһам Лайфта тагын кем икән дип уйлап куйгансыздыр. Хәзер сирне шишәм. Ул остаз һәм күп кенә спектакльләрнең төп ролен башкаручы актер. Ә менә кем турында сез барганын карагыз. Зөлфәт Закиров, Кәрим Тинчурин театр актеры, актерлык осталыгы укытучысы, Казан театр училищесын, Бөтенрәсәй театр сәнгате институтын тәмамлаган. Син менә күп кенә спектакльләрдә төрле төп рольләрне уйныйсың күп итеп. Синең иң истә калган чыгышың нинди чыгыш? Бренди бәлки косяк булгандыр. Иң авыр спектакльләрнең берсе ул Карль. Слова мир морожек, мин аны беркайчан да онытмыйм. Ул минем өчен бик теге җиңел спектакль булмады. Шунында абсурд комедиясе. Төрле теге көлке моментлары ул Назлы кәүдәдә булды. Чыгарган вакытта Рәшнул Галиевичның тормыш иптәше Җәмилә апа бит инде. Мин теге уйнап кирип китеп, образ буенча Җәмилә апаның образы исеме Нәгыймә, ә мин теге озак уйламыйча Җәмилә булды инде. Бөтенесе көлә. Менә сиңа нинди рольләрне уйнарга рәхәтрәк? Тискәресенме, я булмаса уңай образларны? Дөресен генә әйткәндә, тегесе дә булса да бик кызык, бик җайлы да, бик уңайлы да, бик авыр да. Шулай дип әйтергә була. Чөнки тискәре образлар нәрсә белән куркыта кабатлану белән, уңай образларда башкарган, шулай ук теге моны бу кеше менә булайрак уйнаган ие, мин менә кабатланырга мөмкин, юк, мин менә булайрак эшләп карыйм әле дигән уйлар башка килә дә һәм образны ничектер неординарный икенче яктан ачарга тырышам. Булай уйласак, без артистлар сайлый алмыйбыз. Безгә нинди образны бирәләр, безне режиссер нинди образда күрә икән, без шул образны уйнарга тиешбез, шул рольне башкарырга тиешбез. Актык йолдызымны сүндерде. Servet.
Нинди синең менә яраткан шигырың? Шигырь? Шигырьләр. Бәлки берәр кисәгедер. Мин сиңа туган телен тәкъдим итәм әлбәттә. Бу алайса Тукайның и матур, мин янмас идем, яндыручы булмасам, таммас иде җиргә яшьләр, тамдыручы булмасам. Менә шул изекне алайса алабыз. Хәзер гадәттә бит инде студентларга биремнәрне син бирәсең, хәзер мин сиңа бирем бирәм. Шул шигырьне 3 төрле эмоцияда курку, сөенеч һәм сиңа яңа гына менә шундый хәбәр нидер әйтергә тиешләр һәм син шул хәбәрне көтеп торган шундый хисләр белән. Яна беренче курку булар инде. Курку. И матур. Мен янмас идем, яндыручы булмаса. Таммас иде җиргә яшьләр, тамдыручы булмасаң. Бу курку. Шура тагысы. Сөенеш. Эй, матур. Мен янмас идем. Яндыручы булмасаң. Таммас иде җиргә яшьләр, тамдыручы булмасаң. И хәбәр ул. Мин көтәм хәбәр. Эй, матур. Мин янмас идем. Яндыручы булмасаң. Таммас иде җиргә яшьләр, тамдыручы булмасаң. Менә шулай. Менә шулай чынлап та барлык биремнәремдә шиште Зөлфәт. Тагын бер тапкыр исегезгә төшеп китәм. Безнең бүген кунакта Кәрим Тинчурин исемендәге театр артисты Зөлфәт Закирова. Пока-пока. Дуслар, бүгін біздің студиябызда қонақта татар драма һәм комедия театры Кәрим Тинчурин исемендәге театрның режиссеры Резида Гарипова һәм татар китабы йорты җитәкчесе, язучы, автор Луиза Янсуар. Сәлам, кызлар. Сәлам. Үткән бәйрәмнәр белән котлыйм сезгә бары тик иҗади уңышлар гына телим. Рәхмәт. Фэнтези, татар сәхнәсендә беренче тапкыр фэнтези күрсәтелде. Каян килде бу идея сезгә? Без фэнтези язарбыз дип үзебез дә уйламаган идек. Ниндидер бер әйдәле, бер ниндидер пьеса язып карыйк әле дидек. Беренче актны без бик узак яздык. Аның бер эш варианты булгандыр, 4 ел булмаса. Һәм һәрбер варианты үзенчә үзгә жанрда идеме. Менә инде без ул жанрны тапкач, икенче актаның бер 2 сәгать, 3 сәгатьтә язылган икән, бик тиз генә уже килеп чыкты. Ягъни башта шундый керү процессы, материалның эченә кереп китү процессы булды. Жанрга килгән вакытта без инде менә олылар өчен беренче фэнтези икәнлеген аның басым ясыйбыз, чөнки балалар өчен ниндидер материаллар эшләп карадылар, анда эзләнүләр булды бит инде безнең театр сәхнәсендә. Бу материал ул без инде аны 16+ дип билгеләдек, чөнки аның материал шуны таләп итте. Караган һәр кеше спектакльнең музыкаль бизелеше бик үзенчәлекле булды диделәр. Сөйләп китегез әле шуның турында. Спектакльдә, бу бит спектакль иң башында эскиз буларак тәкъдим ителде. Калеп Кореев театры сәхнәсендә калеп кысаларында ул безнең грантка эшләнгән бер проект иде. Һәм без ул эскизда Джуно төркемен үзебезнең дуслар буларак чакырдык инде, әйдәгез эшләп карыйк дип. Һәм алар 7 көн эчендә безгә 5 трек яздылар. Һәм менә без нәкъ Джуно төркеме, нәкъ безнең әсәргә туры килә икәнлеген шунда аңладык. Менә сезнең шундый бик матур гына бер тандем барлыкка килде. Сезнең тандемның киләчәге бармы? Сезнең яңа проектлар турында уйлаганыгыз бармы инде? Бер атна ял иттек, Карманнан чыктык, әз генә даваландык. Хәзер инде бер атна узгачтын, Луизага тагын шалтыратып, Луиза
әйдә яңадан эшкә тотыныгалы дидек һәм инде проект буенча эшне башладык. Әлеге вирус сәбәпле күп кенә театрлар, музейлар эшләрен туктаттылар. Менә тамашачыларны югалтмас өчен театр нәрсә эшли? Туктаттылар бик үк дөрес сүз. Туктаттылар, дөрес әйтмәмдер, гафу. Шул әлеге дә баягы онлайн режимга күчтеләр, ягъни ул виртуаль пространство аша, виртуаль мәйдан аша аралашу. Ну, без инде театрда безнең репетицияларыбыз дәвам итә. Музыкаль репетицияларда, спектакльләрендә репетировать итәләр актерлар. Инде онлайн режимга күчкәндә безнең берничә хәзер проект әзерлибез һәм социаль челтәрдә Алла бирса киләчәктә күрербез. Ярыйлайса, сезнең социаль челтәрләр артыннан күзәтеп торабыз, бөтен яңалыкларны белербез. Һәм инде, кызлар, сезнең белән әңгәмәне тәмамлыйбыз. Хәзер инде әз генә күңел ачып алырга да вакыт җитте. Караш. Без уенны башлыйбыз. Уенның кагыйдәләре бик гади. Күз кешенең күңел көзгесе дип әйтелә. Хәзерге сүрәттә сезгә артистларның күзләре күрсәтеләчәк һәм сез шул артистларны танырга тиеш. Кайсы спектакльдән һәм геройның исемен әйтсәгез бик әйбәт булачак. Һәрдер җавап өчен 1 балл өстәлә. Чиратлашып барабыз. Сез әзерме, кызлар? Луиза, синең белән башлыйбыз. Әзер? Әйдә башлыйк. Үзем беренче тапкыр уйныйм бу уенны. Башладык. Һәм беренче рәсем безнең танылдымы? Бу минем мәхәббәтем Зөлфәт Ялчын. Зөлфәт Закиров. Зөлфәт Закиров. Әлеге фотография. Ярый, рәхмәт. Алга тагын әйтәбез. Резида, киләсе сүрәт синең өчен. Бу Диляра. Безнең яшь актриса, бу Гөлшаян образын. Ярый, рәхмәт. Алга тагын әйтәбез. Луиза, сорау тагын сиңа. Сорау дип сүрәт. Ай, бу дөньяны басып килгән, илләрне буйсындырып килгән ялан. Салават Хәбибуллин. Мизгелне әйттең бу әлеге фотографияны, гайме? Алга таба Резида. Шук, монда инде 2 караш, 2 героиньда әйтсәң. Бу Сүнгән йолдызлар әсәреннән Гүзәл Гөлүллина белән Айсулу Мусалямова. Әлбәттә дөрес. Алга таба дәвам итәбез. Сиңа, Луиза. Индийский кинодан карап торганнар шикелле сиңа. Теге Бетхунчик Раборсик фильмнарындагы бер злодей образы бар бит әле, шуның кебек. Бу Зөфәр абый. Аның образы нинди? Мәгълүн бәк. Рәхмәт. Алга таба дәвам итәбез. Бәп син соңгысы. Кем микән бу? Моны икебез дә белергә тиешбез ахрысы. Спектакльне әйтсәгез. Мин дә шулай дип карап торам, Булат. Булат микән? Ныклабрак карасагыз. Әле булайрак әйттерәм мин. Әллә үзе микән? Әллә Руслан. Әллә Руслан. Ясап сөйләгән спектакль. Бу Русланның бик яшь чагы әле, шуңа танымадык. Мин әле үзем дә бик яшь. Шулай ярый, рәхмәт. Мондан да яшьрәк чагы. Беренче курс бугай бу. Шуның белән безнең уеныбыз тамам. Сезне тагын бер кат үткән бәйрәмнәрегез белән котлыйм. Һәм инде киләчәктә сездән бик шәп, кызыклы проектлар көтеп калабыз. Сезне дә бәйрәм. Рәхмәт. Сау булыгыз. Миңа иде шундый күңелсезме, шундый ардым, Руслан. Шулпан, бу кадәр күп буш вакыт, бер файдалы эшләр кирәк. Һич югы күңел ачырганда күптән карыйсы килгән бер киноны карарга мөмкин. Сын файдалы эшләдем бит инде. Тырнак ясадым, кинолар карадым. Сериалым да бетеп китте инде. Бер китап укысаң анда. Минем инде өйдә укымаган китап та калмады. Беләсеңме, минем берәр кызыклы яңалык белән танышасым килә. Берәр нинди беренче эшлисем килә. Әйдә, мондай креатив кеше буларак миңа берәр идея тәкъдим ит әле. Шулпан, синең өчен бер бик шәп идея бар. Күңелдә ачасың уйныйсың да. Бары тик ШНТВ каналының сайтына керәсең. Анда сиңа кирәкле булган бөтен кызыклы мәгълүмат, яңалыклар, хәтта уеннар да бар. Теләгән тапшыруларын карый аласың. Проф.И белән анда төрле химик экспериментлар өйрәнергә мөмкин буш вакытта. Шулай ук буш вакытың шул кадәр күп икән, Мәликә белән оригамиларда ясарга өйрәнә аласың. Гомумән, бик күп кызыклы информация. Дуслар, нидер сәбәпләр аркасында сез кайсыр тапшыруны карарга җитешмәгәнсез икән, сез аны безнең YouTube каналында карый аласыз. Киттек карарга. Киттек. Безнең тапшыру дәвам итә. Киттек. I grew strong and I learned how to get along, and so you're back from outer space. I just walked in to find you here with that sad look upon your face. I should
Дуслар, Шаян ТВ яңа челлендж игълан итә. Сез дә кулларыгызны юырга онытмагыз. Инстаграмда чиста куллар хэштеги белән сезнең видеоларны көтеп калабыз. Дуслар, күргәнегезчә, иң мөһиме позитив сакларга, иммунитетны ныгытырга һәм әлбәттә инде спорт белән шөгыльләнергә. Ә инде ничек икәнлеген Зөфия сөйләр. Син аның белән очрашуны шундый озак көттең, аны эзләдең һәм ниһаять таптың. Ул шундый тәмле, зур, кайнар. Аны күргәч, синең йөзеңдә елмаю барлыкка килә. Өйгә кайтасың, аны ачасың. Һәм Юк, дуслар, булай булмый. Җәйгә бары тик 10 атна гына калды һәм без үзебезне формага кертә башлыйбыз. Күргәнегезчә, мин дөрес тукланудан башларга булдым. Ярый, алга таба. Хәзер безнең җәйгә әзерлеккә тагын бер адым. Ул да булса идәге тренировкалар. Ләкин башта аның өчен туры килә торган кием кирәк. Менә бу свитерда мәсәлән миңа эссе булачак, ә джинсы аның кадәр уңайлы түгел. Юк, итектән дә ничектер уңайлы түгел. О, менә монсы инде шәп. Башлыйбыз. Хәер, атна сайын мин сезгә нинди дә булса зона өчен күнегүләр күрсәтәчәкмен. Бүгенгесе ул да булса пресс. Беренче күнегү булайрак. Ул киемә дип атала. Идәнгә утырабыз һәм аякларны 90 градус итеп күтәрәбез. Ә куллар безнең аякларга параллель була. Шулай 10 секунд торабыз һәм бераз ял итәбез. Моны 5 тапкыр кабатлыйбыз. Әзрәк ял иткәннән соң без икенче күнегүгә күчәбез. Ул да булса әйләнүле планк дип атала. Авырлыкны бер кулга күчерәбез. Беренче тапкыр ул сул кул булачак. Аяклар безнең туры һәм уң кулны өскә күтәрәбез. Шушы рәвештә 10 секунд торабыз. Һәм кулларны алыштырабыз. Һәм өченче күнегүгә дә күчәбез. Ул да булса тагын безгә ятырга кирәк. Ой, күнегү шуң белән бетсен. Ләкин юк, безнең җәйгә әзерләнәсе бар. Торабыз һәм уң як терсәкне сул як тезгә китерәбез һәм кире ятабыз. Шулай икенче кул һәм аяк белән дә кабатлыйбыз. Шуның белән күнегүләр тамам, ә без җәйгә үзебезне формага китерү өчен тагын бер адымны ясарга күчәбез. Су эчү җәйгә әзерлектә иң мөһим этапларның берсе. Бер көндә 1 килограмм авырлыкка 30 мл су эчәргә киңәш ителә. Ә менә мондый шешәләрне үзегез белән алырга да уңайлы. Нәтиҗәләрне күзәтеп бару уңайлырак булсын өчен безгә һәр атна үлчәүдә үлчәнергә кирәк. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Инде нәтиҗәләрне визуаль рәвештә дә күзәтеп бару өчен безгә һәр атна фотографиялар ясарга кирәк. Шуның белән дуслар, безнең беренче атнабыз тәмам. Җәйгә бары тик 9 атна гына кала. Руслан, бүген ничек бетерәбез? Белмим. Бәлки театр белән котларгадыр. Котладык. Бәлки карантинда нәрсә эшләгәр Әйттегәнсен дә әйттек. Нәрсәгә калдысың инде? Мен бер идея бар. Дуслар, әлегә сезнең бик күп буш вакытыгыз бар. Буш вакытны юк барга уздырмагыз.
Ең кирәклеге генә Яшәр тукталыш тапшыруын башыннан ахырына кадәр карап утырыгыз. YouTube каналында ул безнең бар. Һәм инде киләсе очрашуга килеп җиткән сизмичә дә калачаксыз. Шәп идея булды бу. Калдырабыз? Әйдә калдырабыз. Бүген сезнең белән мин Чулпан. Һәм Руслан. Хуш-хуш. Пока.